Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган шагыйрь, күп санлы популяр җырлар авторы, Хади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Наил Касыймов. Наил абый, исәнме? Исәнмез. Наил абый, безнең Казан арты ул халкыбызга, татар әдәбиятына бик олуг шәхесләрне биргән төбәк, шулай бит инде. Инде аларны берничәсен атап китсәк тә, һәр вакытта алар безнең телебездә яңгырый. Гариф Ахунов дибез, Гомәр Бәширов, Мөхәммәд Мәхдиев, инде Тукайны әйтеп тә торган юк. Менә Тукай дигәннән, сез дә бит мәктәптә укыганда, югары сыйныфларда 2 елны Кырлай мәктәбендә белем алгансыз. Тукайның изләренә басып йөргәнсез дип әйтергә кирәк, Тукай сукмакларыннан. Менә Тукайның шагыйрь буларак сезгә укыганда тәэсире булдымы, юкмы? Сизелдеме ул ничектер тормыш дәвамында аннан соң? Данил, чынлап та безнең арча ягы язучыларга бик бай, шәхесләргә бай. Мин шундый районнан чыгуым белән горурланып яшәдем, яшим. Гариф Ахунов белән һәм Мөхәммәд Мәхдиев белән, Гомәр Бәширов белән миңа аралашып калырга туры килде. Үзегез беләсез, Тукай белән инде булмады. Тукай белән аралашу инде икенче пландарак, рухи пландарак килеп чыкты. Чөнки минем туган авылым Ашытбаш, Тукай Кырлай авылыннан 6-7 километр гына ераклыкта урнашкан. Ул бик матур җирдә урнашкан, аның елгасы бар, Ашыт елгасы бар. Ул шуңа күрә Ашыт елгасының башында урнашкан бул аркасында Ашытбаш дигән исем алган. Урманы бар аның, якында гына, әле елганың аръягында тагын бар, Арышлык дигән урманчык бар. Гомумән урманы һәм елгасы булган авыл, ул матур авыл була инде. Мин шулай саныйм. Елгасыз, урмансыз авылларда һәр кешенең үз туган җире матур инде. Табигаты бай булган авыл матур була инде. Минем үсү балачак шул туган авылда һәм шул вакытта Кырлайда да узды җәй көннәрен. Ни өчен Кырлайда узды? Чөнки минем әнием Кырлай төбәгеннән, анда 2 авыл инде алар кушылганнар, Кырлай белән Иябаш. Минем әнием шул Кырлай башындагы Иябаштан урамында тоташканлар, Иябаштан инде. Мин балачакта киләдер әбиләргә, әбигә инде киләдер кунакка. Алар мине бик яраталар, һәм җәй сайын мин шунда Кырлайда уздым минем балачак. Сезнең Тукай кебек булган инде. Тукайның да күпмедер өлеше балачага Кырлайда узган кебек. Минеке инде әбиләр дә кунакта. Кичкенә белә башлаганнан бирле инде. Әле мин хәтерлим, әти мине туңга төреп, теге чана башына тыгып, беренче мәртәбә барганнан әле Кырлайга. Кыш көне, кышкы чанада инде. Шул мезгилләрдә истә калган әле. Шунда түгел Кырлай, безнең авыл Ашытбаш авылында менә артышлар үсә. Арча районы, шуны әйтеп китәсе килә. Арча районы ул исеме төркчәдән тәрҗемә итсәң Артыш дигәнне аңлата. Мәсәлән, Википедиягә кереп карасаң, интернетта Артыш древовидной формы можжевельника. Артыш. Куагы түгел, древовидной формасы, агач формасында. Агач формасында. Менә шунысы гаҗәп. Артыш электә булган инде Арчада димәк. Шуңа күрә аның исеме дә Арча булып килеп кергән дип уйлыйм мин. Бер версиясе. Бер версиясе. Минем шулай уйлыйм инде. Шуңа инде Арчада менә бердән-бер авылдыр инде, Арышлык дигән бездә җир бар. Анда куак булып үсмәй, куак булып та үсә. Менә шунда бердән-бер районда сакланып калган теге агач формасындагы арышлар. Башка җирдә юк ул районда. Бу турыда инде күп язып та чыктылар. Шуңа күрә мин саныйм инде Арчаның иң арчалы авылы безнең авыл Ашытбаш дип. Вот шундый миндә фикер бар. Шаярып, әлбәттә, шаяруда дөреслек бар инде. Минем әнием Фәүзия исемле, әтием Васил, алар икесе дә колхозда эшләделәр, әтием төзелеш бригадасында эшләде, әнием төрле эшләрдә эшләде инде.
Менә Найлавы бер кадәр сүзеңне белдерим әле. Менә безнең халыкта әйтем бар бит, теге ана сөте белән кермәгәнне тона сөте белән генә керми дип әйтәләр. Менә сезнең шагыйрь булып китүдә, шагыйрь жанлы булу ул мөгаен шул менә ана сөте белән килгәндер дип әйтергә кирәк. Менә әле сез үсмер чакта, мәктәптә укыган чорда инде беренче шигырьләрегез республика күләм матбугат органнарында басыла башлаган чорда әти-әниегез безнең улыбыз Наил киләчәктә язучы, шагыйрь булып китәр дип әле уйладылар микән? Андый сөйләшүләр булдымы, юкмы менә бу темага? Андый сөйләшүләр булмады, чөнки мин үзем дә шагыйрь булырым дигән хыял юк иде минем. Язган очракта да мин үзем өчен язадыр идем. Һәм чынлап та республика газет журналларында мин Ялкын журналында, анда Яшьлинчедә минем грамоталар да бар әле, сакланалар чармада. Алардан алып килгән, алар җибәргән, алар зур конверт җибәрәләр шундый. Шул конвертта анда китаплар буладыр инде, шул бүләк рәвешендә, гонорар рәвешендә инде. Аны инде мәктәп директоры бөтен мәктәпне төзә. Шул бөтен мәктәп каршында миңа тапшырадыр иде. Әлбәттә ул мине үсендерәдер инде. Канатландырадыр инде. Минем тәрбиядә әтиемнең роле зур булды дип саныйм мин. Чөнки әтием Тукайны укыйдыр иде, һәм Тукайны беләдер иде. Аның язмышында, аның шигырьләрендә ул менә әтинең мине тәрбияләү усулын сүзгә сөйләп китмәкче була. 5 бала, көн-төн әти эштә, аның безнең белән шөгыльләнергә вакыты юк. Ул менә кайта эштән, анда рама ясый инде, ул бит инде төзүче кеше, төзүче бригадасында эшли. Шул рамалар агач юна инде шунда мине утыртадыр иде. Шунда без мине белән бик зак сөйләшәдер иде. Аннан соң ул мин әти белән шулай сәгатьләр буе сөйләшеп утырадыр идем янында. Мин аның беренче малае. Мине ул бик тә яратадыр иде. Шуннан инде менә аның сулы методикасын дип әйтим инде әтиемнең. Мин хәзер генә уйлыйм инде, ул бала чакта алай дип уйламаган. Мәктәпкә кергәндә мин укый беләдер инде. Бердән-бер бала, 31 бала кирдек без. Укый белгән бердән-бер бала мин идем. Әтием менә 2нче класстан алып, миңа менә шундый китаплар алып кайтадыр, үзе укыйдыр ул аны. 2 капитан, менә мин хәтерлим әле. Теге Тындон, Тихий Дон, татар телендә. Спартак, менә шундый калын романнар. Әти шуны укый башлыйдыр иде. Улым син дә укый әйтәдер инде. Сез параллель укыгыз. Мин укыйдыр инде. Китап берәү генә инде. Укыйды, библиотекадан алынган. Укыйм инде. Әти, укыдыңмы улым? Кайсы биткә җиттең? Әйтәм, мин шул биткә җиттем. Мин син узганмын икән улым, мин шул биттә ди. Шуннан соң инде мин 2нче көнне инде әтине узарга укыйм. Әтине узам да, әти сорый инде, улым син ничәнче биттә? Мин шунда. Улым син мин узгансың икән ди. Минем инде вакытым юк улым ди. Син ди менә шул узган өлешен ди, миңа сөйләп кенә күрсәтерсең. Мин шуны гына укып китәрем ди. Менә бит тәрбия ничек ул кызыксындыру баланы. Вакыты юк үзенең, үзенең вакыты юк. Аннан соң инде гел мин аны узган булып чыгадыр инде, гел мине сөйләтәдер шул китапны. Уланы практически укымыйдыр. Укымыйдыр дип беләм инде. Менә шулай миндә сөйләм телен үстерде һәм әдәбиятка мәхәббәт уятты дип саныйм мин әтиемне, һәм мин аңа бик тә рәхмәтле. Менә әдәбиятка мәхәббәт дигәннән сезнең бит инде мәктәп елларында басылган шигырьләрегезне газета битләреннән күргән кайбер язучылар, улпат язучылар хәтта сезнең авылыгызга, мәктәбегезгә килеп, ялышмасам сезне Наил энем әйтәм, татар теле бүлегенә, я булмаса журналистика бүлегенә укырга керергә әзерлән дип менә шулай үгетләп тә, кодалап та йөргән булганнар. Никтер сез аларның тәкъдимнәрен кабул итмәгәнсез? Ни өчен? Ни өчен икәнен беләсезме, мин яхшы укыйдыр идем. Математика, физикаларны. Һәм уйлыйдыр идем, миңа кергә кирәк техник вузга. Инде әдәбият буенча, әдәбиятны мин инде
алай шөгыль итәргә җыенган кеше түгел. Шигырь ул минем яраткан шөгылем иде инде. Ләкин шулай килеп чыкты. Менә ул язучылар килделәр. Алар килгәнче минем инде төпле фикерем бар иде. Бу 10нчы класста алар килделәр минем. Кая керергә дигән. Һәм мин үземә техник бозны сайлаган идем инде. Алар менә уйлап карагыз. Филология факультетларыннан, журналистика факультетларыннан һәр ел сайын пачкалап белгечләр, выпускниклар чыга инде. Ну бит пачкалап шагыйрь тумый, аңа өйрәтеп булмый. Мин шулай уйлыйдым. Шуңа күрә Тукайда укымаган филология буенча, Чеховта укымаган врачима, аннан соң Максим Горький бер кайда укымаган, Толстойда укымаган. Ул бит укып килмей, менә ул тегеннән үстән төшкәнен, табигатьтән бирелгәнен мин шул вакытта аңлыйдым инде. Һәм бер кайчан да мин теге шигърияттан китәргә җыенган кеше түгел. Мин хәзер менә язучылар килгәч, мин алар мине дәрестән чакырып төшерделәр. Директор чакырып алды инде мине. Аның әйткән сүзе бар иде. Касыймов сине 30 көннең бәйрәмен бер күрсәтәм әле мин сиңа. Син бөтен малайларны җыштырып йөрисең, дәрескә алып килмисең, анда сез скрипт ягып ятасыз, теге кырлай белән никарда йөргәндә шулай дип әйтәдер иде. Булай шаярып та инде, һәм чынлап та инде. Һәм бер вакытны 30 көннең бәйрәме дигән сүзне иста бит инде минем. Дәрес бара, директор мине чакыра. Мәйтәм, бу бәйрәм көн җитте миңа. Кемдер бу разборка була инде әйтәм. Төштем, анда 3 кеше утыра. Язучылар килгән. Без Казаннан килдек, махсус синең өчен. Менә шигырьләрең әйбәт. Синең кергә кирәк укырга. Журналистика, филологиягә. Минем бит инде фикер туган. Мин аларга алай дип аңлатмадым инде. Мәйтәм, мин кермим. Мин керәм, мәйтәм техник вузга. Алар әйтәләр инде, керә алмасаң армиягә китәсең бит дип та сәгатьләр буе мине үгетләделәр инде, армиягә китәсең. Монда син гариза яз, уже кирдең. Монда сиңа комачалык юк инде. Ишекләр ачык. Ләкин мәйтәм, керә алмасаң армиягә китәсең бит диләр инде. Мәйтәм, мин керәм, мәйтәм мин. Мин керәм. Үҗәтлек белән керәм, мәйтәм, мин яхшы укыйм. Кем белгәне керәсең, авылдан бит керә алмыйлар инде. Менә мин төзүчелек инженерлар институтына Тукай Кырлай мәктәбен иң беренче ишеген ачып кергән кеше. Миңа кадәр бер кеше дә керә алмаган анда. Шуннан соң миннән соң керә башладылар инде. Менә шул Габделфасафинда төзүче инженерлар институтын бетерде инде. Шулай. Ну, ул миннән яшьрәк. Шуннан инде дәрескә икенче дәрес башланды инде. Уңайсыз бит инде, махсус килгәннәр, диктор аларга әйтергә, тупас итеп әйтергә уңайсыз. Мәйтәм инде, агайлар, рәхмәт инде сезгә. Шулай килгәнегез өчен мәйтәм. Минем мәйтәм икенче дәрес башланды инде. Сау булыгыз, шулай дип мин шеп киттем инде, шеп киттем. Шуннан соң ишекне ачып, узын коридор, ишекне ачып, Хакимҗан Халиков дигән шагыйрь, балалар шагыйрь инде ул. Кышкырды, яз югалма син шагыйрь дип. Шуны сүзләр әлдә истә кал. Ул сүзләр мине чакырдылар, төзүчеләр институтына кергәч чакырдылар ул сүзләр мине. Шул кулакта яңгырап. Ул вакытта мен 80нче елларда мин интервью бирдем. Бу турыда сөйләдем мин. Бу турыда яздылар инде. Ул вакытта Хакимҗан Халиков исән иде. Шуңа күрә мин теге үлгән кешегә монда ни ясамыйм. Минем турыда шулай әйтте дип инде. Менә шундый хәл булды. Менә уку дигәннән мин электән үк шигырияткә һөнәр итеп карамый идем. Филология бүлегендә укып кына шагыйрь булып булмый. Бу инде сезнең моңарча әйтелгән әңгәмәләрдән китерелгән фразагыз. Шулайдан айлабый менә филология бүлегендә уку ул үстәмә бер сулыш бирмәс иде микән шагыйрьгә? Ну, хәзер аны әйтеп булмый. Әйтеп булмый инде. Ул бит инде гомер узган. Ләкин беләсезме, укымыйча гына шулай ук булмый. Укырга кирәк, өйрәнергә кирәк. Мин укымадым дип әйтә алмыйм. Мин үзлегемнән шигъриятне укыган кеше.
Мин күп шигырьләр укыган кеше, һәм аның теориясен дә укыган кеше, кичкенәдән мин менә шул Әхмәт Исхакларны да анда язылган шигърият турындагы китап әлдә миндә бар, ул хәтерлим мин. Бала чакта мин шуларны укып үскән кеше. Теге нитеп кенә түгел, коры теориясез генә түгел. Теорияны азмы күпме мин өйрәнгән. Максим Горький әйтмешли, мои университеты дигән аның бар бит. Шәхсән сезнең үзегезнең университет. Үземнең университет, үзлегемнән укыган кеше инде мин. Менә сезнең бер әңгәмәгездә шундый бер фикер миңа колакка чалынды. Мин авылда гына яшәп калырмын, авылда гына эшләрмен инде дип уйлап йөргән идем дип әйткәнсез бер интервьюда. Бу чынлап та шулай. Менә шуны укыганнан соң мен әйтәм, әгәр дә күз алдына китерик, сез менә авылда гына калган булсагыз, иҗат белән, эш белән бүгенге шигырьләрегезнең кайберләре мөгаен булмаганда, язылмаганда булыр иде. Ник дигәндә менә шул су буенда учак янаны гына искә алсак та, ул шигырьне языр өчен бит кайдадыр читтә яшәп карарга кирәк. Сагыну хисләре туарга тиеш, җир су хисләре булырга тиеш, шулай түгелме? Шулай дөрес. Менә философиядә бар шундый быть диктует сознание. Менә кайда яшисең, тирәлек синең акылыңга тәэсир ясый. Аңлыйсыңмы? Бу фәлсәфи фәннәрнең ни инде? Нигезе законы. Менә безне шулай укыттылар. Минем истәлүем. Шуңа күрә мин авылда яшәсәм, бер төсле язган булыр идем. Шәһәрдә яшәгәч, икенче төсле язам. Башка җирдә яшәсәм, өченче төсле язган булыр идем. Шуңа күрә ул чынлаптыр бәйләнгән, урын белән бәйләнгән, яшәү урыны белән бәйләнгән һәм яшәү сине теге чорнап алган мөхит белән ул бәйләнгән. Аны аннан аерып булмый кешене. Наил абый, менә бүгенге көндә инде без шигырьләрне көндәлек укып тормасак та, шигырьләрне көндәлек без ишетәбез инде. Хәзер Аллага шөкер, телевидениедә да, радиода да безнең шигырьләр бик күп яңгырый, юлда да без аларны тыңлыйбыз. Шәхсән мин үзем дә менә шул юлда барганда күбрәк шул радио аша тыңларга яратам. Нәрсәгә игътибар итәм? Безнең татар шигъриятендә ничектер менә нидә бер мискенләнү күренеше хас кебек. Зарлану түгел инде ул. Менә бетәбез инде, үләбез инде, сабыл инде, киттем инде, кояшым байды. Менә бу безнең шигърияткә чыннан да хас әйберме? Әгәр дә хас икән, бу нәрсәдән килә? Беләсезме, ул килә безнең ул мискенлек геннарда инде ул. Хәзерге вакытта. Хәзер вакытта. Геннардан да килә ул. Ни өчен? Чөнки менә соранып йөргән кеше, соранып йөргән кеше, ул бит инде горурлыгын югалтырга кирәк соранып йөрер өчен. Ул мискенгә әйләнергә кирәк. Без менә бусы бер нәрсә, икенче менә агач дип саныйк, агач үсеп утыра, мөхит үзгәрә, или салкынлана табигать, или җылына табигать. Һәм ул үзенең тамырларын саклар өчен, яраклаша. Кеше шулай яраклаша. Безнең инде бу мөхит үзгәрде моннан 500 ел элек. 500 ел элек үзгәрде һәм безнең халкыбыз яраклашырга мәҗбүр булды. Әгәр дә ул яраклашмаса, юкка чыгу, менә ул агач та шулай. Әгәр дә ул яраклашмаса, ул үләргә дучар ителгән була. Менә шуннан ул килә, мискенлек безнең. Ул килә гасырлардан килә инде. Тарихтан килә дә. Безнең менә бу җырларда да күренә инде, әдәбиятта да күренә инде ул. Безнең мәчетләр төзергә безгә рөхсәт булмаган заманнар. Без шунда соранып, патшаларга хатлар язып, безнең шундый көчле, акыллы кешеләребез, агайларыбыз, бабайларыбыз бу нәрсә артыннан жүргәннәр, мәчетләр артыннан йөргәннәр инде, соранып инде. Аннан соң инде безнең мәктәпләр булмаган, мәктәпләр безнең булдыру, мәгърифәт системасын булдыру өчен күпме көрәш барган. Ул мәктәпләр менә бу октябрь революциясыннан соң безгә бирелде. Мен коммунистларга бу чиракта рәхмәтле шушы мәктәпләр өчен. Дәүләт күләмендә милли мәгариф эшләнде. Бит менә моңгарчы телне, милләтне саклау өчен безнең бабайлар
күпме көч сарыф иткәннәр. Уйлап карагыз. Мәсәлән, мәктәп мәгърифәт системасын тотыр өчен аның зданиесен салырга кирәк. Аның укытучылары булырга тиеш. Аларга зарплат, хезмәт хакын түләргә тиешләр. Анда ашау, анда кием, анда барысы бар. Күпме акча кергән безнең байлардан, безнең хәлле кешеләрдән. Шуның хисабына милләт торган, исән калган. Мин ул байларга, ул муллаларга, ул муллаларның исемнәрен алтын хәрефләр белән язар идем. Без бит рәхмәтле булырга тиеш. Без унтып барырга тиеш түгел үткәнне. Аңлыйсызмы? Менә аннан соң инде хәзер шул ук хәл кабатлана. Хәзер мәктәпләр булды. Мәктәпләр хәзер безнең татар мәктәпләре уже биткәннән бетә һәм безнең татар теле дә 2 сәгатькә генә калды. Әле 2 сәгать укыталардырмы? Анысын мин белмим, кайбер мәктәпләр 1 сәгатьтә укытабыз дип әйтәләр. Бу бит инде без тагын соранып йөрергә, менә соранып төрле юллар эзлибез. Ну, менә шуннан килә инде ул мискинлек. Булган безнең җырда да, әдәбиятта да, шигърияттә дә урын. Булган безнең, конечно, зур шәхесләребез, алар горур басып сүзләрен әйткәннәр, ләкин аларны төрмәләрдә чиртеп, аларның башларын кисеп үтереп бетергәннәр. Менә ничек тә булса, менә шу мөхиткә яраклашып, безгә исән калу юлларын эзләргә кирәк. Аңлыйсызмы? Менә тагын бер нәрсә әйтәм, җырга кагылган мәсьәләдә. Менә сез карагыз, безнең җырлар нинди моңлы, нинди теге сагышлы да, анда күңелне актарып чыгара торган. Менә урысларда карагыз, аларда бит икенче төрле. Аларда бу проблема, алардан да бит дәртлелек. Анда андый проблема юк. Без менә яшәү, үзебезнең яшәү нинде, гомер ичендә бердән кешенең яшисе килә, икенчедән телендә саклайсы килә. Без менә шуңа дучар ителгән халык инде. Тарихка бераз яшәп булмый. Менә әле якын тарихка бераз күз салыйк әле, Наилабый. Узган гасырның 80нче еллар уртасы, төгәлрәк әйтсәк, 1986 ел Габдулла Тукайның 100 еллыгы билгеләп үтелгән ел, шулай бит. Ул вакытта Мәскәүдә үткән Тукайның 100 еллыгын билгеләп үткән чаралар турында Татарстанның рәсми иң зур басмасы, бүгенге көндәге Ватаным Татарстан, ул вакытта социалистик Татарстан үзенең санын чыгара, менә Тукайга багышлап Мәскәүдә узган юбилейлар уңаеннан. Һәм шушы газета битендә күп санлы мәкаләләр арасында бердән-бер шигырь, ул вакытта әле исеме чыкмаган, халыкка билгеле булмаган инженер төзүче Наил Касыймовның Кырлайга кайту дигән шигыре. Менә бер яктан бу хикмәтле дә, ничек менә шушындый үзәк басмага әле билгесез шагыйрьнең шигыре килеп ләкте Тукайның 100 еллыгы уңаеннан. Мин бит инде Кырлай җирлегеннән. Тукайның 100 еллыгы ул бик зур мәртәбәле юбилей Тукай өчен. Мин аны аңлыйдыр идем. Һәм менә шунда инде шушы шигырьне мин махсус яздым. Тукайның юбилеена багышлап яздым мин аны. Ләкин мин аның андый уңышка ирешер дип аны уйламаган идем инде. Чөнки мин бернинди редакцияләр белән дә бәйләнештә түгел, берсендә белмим дә. Мин җибәрдем СССР Татарстанга. Хаташа җибәрдем инде. Мин аңа басылып чыккач бик таптырадым әле үземдә. Һәм бик тә шатландым. Һәм үземдә шаныч артты. Шундай мәртәбәле Бөек Тукайның шундай мәртәбәле юбилей көнендә, монда сез әйтмешли, төзүче инженерның шигырен бастырып чыгару, ул үзенә күрә миңа бер уңыш булды инде. Үзегез әйтмешли, Тукай турында бит тонналаган шигырьләр язылган. Тукай турында шигырьләр күп инде. Анда теләсә инде шигырьне алып бастырырга була инде. Мөмкин. Ләкин менә минем шигырь кирде. Менә ул шигырьне әле бәһаләделәр Язучылар союзы ул вакытта. Чөнки алар мине чакыртып, анда Тукай Кырлайга чакырдылар. Тукай Кырлайда узган чараларга чакырдылар. 100 еллыгына багышланган чара булды. Анда чыгыш ясарга рөхсәт иттеләр. Тукай премиясе алган кешеләргә генә. Монда мин Язучылар әгъзасы да түгел. Тукай премиясендә юк. Һәм мин анда шигырь шул шигырьне укыдым. Наил абый, авыр булмаса,
Белүемчә, сез күп шигырьләрне яттан беләсез. Менә бу шигырьне укып китмәссез микән? Бу шигырьне укыр алдыннан бер-ике сүз әйтергә кирәк дип саныйм. Кайда, ни өчен туды бу шигырь? Тукай зур шагыйрь булгач, үсеп җиткәч, шундый сүзләр әйтеп калдырган. Сәгъди карт миңа улым дип, беренче мәртәбә улым дип эндәште дигән. Һәм мин шул турыда шул сүзләрне искә төшердем. Һәм менә уйлап карагыз, шул яшендә шул сүзне әйткәч, димәк, ул тулаем ятим бала башка балаларга, 3 яшьлек балайма, башка балаларга әти-әниләре улым килмендә, улым кайт әйдә дип эндәшкәндә, ул сүз аңга менә шул нечкә күңелле, шигъри җанлы, акыллы тугайга ул сүз һава шикелле кирәк булган. Беләсезме? Чөнки ул аны әйтмәс иде үсеп җиткәч. Сәгъди карт миңа ул аны көтеп яшәгән. Менә аның моңгы каян шигырьнең нигезе каян туды. Шуңа күрә шуннан язылды инде ул. Асрамага бала бирәм диеп, кычкыруга йөрәк түзәрме? Язмыш үзе килеп ишеттерде Сәгъди йөрәгенә бузарны. Чыраклы язмыш күңел җибен сузган мәллә Казан артына. Улым диеп аны Сәгъди абзый алып кайтты арык атында. Улым диеп сап чишмәләр дәште, улым диеп картлар сөйделәр. Кырлайыннан киткәч ул аларны сихри әкият итеп бер сөйләр. Илһам биргән бу җир хәтерлидер, шат авазын үги малайның. Ашың суына улым, кайт әйдә дип борчылуын Сәгъди агайның. Яшьләнгәндә күзе киткән чакта, онытма дип Зөһрә апайның. Төшенә дә кирип чыкмагандыр кайтачагы бөек Тукайның. Тар булмаган күңел, газап чигеп, җирсезлектән иңрәп торса да, саклап калган халкым Тукайларын асрамага алып булса да, ятимлеге аның язмыштандыр, бөеклеге ләкин халыктан. Тукай үзе халкын үксезлектән юлып алыр өчен калыккан. Рәхмәт. Шуннан да тәннәрдән тир бәреп чыга торган юллар. Рәхмәт. Наил абый, без инде сезне менә таныштырганда әйттек. Җырчы, шагыйрь дип тә, җырлар авторы. Сезнең бүгенге көндә 100дән артык популяр җырыгыз бар. Алар инде еллар дәвамында төрле җыр бәйгеләрендә, конкурсларда мактаулы урыннарны алып киләләр, халыкның яраткан җырлары булып китәләр. Һәрхәлдә бәйгеләрдә җыр ниндидер урын алгач, иң беренче планга инде безнең җырчыларыбыз чыга. Аларга күбрәк алкышлар, әминә авторлар, шагыйре, композиторы ничектер күләгәдә калган кебек, монсы инде оештыручыларның үзләреннән дә тора күбрәк. Менә шагыйрь өчен җырның шундый мәртәбәгә ирешүе, ул ни дәрәҗәдә шагыйрьне халык алдында, укучылар алдында тагын да популяррак итә? Конкурслар әлбәттә кирәк. Конкурс бит ул бер ниндидер көн аралыгында гына була да уза. Ә бит тормыш дәвам итә. Менә шушы дәвамлы тормышта син популяр җырың булсаймы, инде икенче нәрсә. Анда ул билгеләнә, ул бит инде шатлыклы күренеш. Ул шагыйрь өчен дә, композитор өчен дә, җырчы өчен дә ул үзенә күрә бер мәртәбә, үзенә күрә бер бәһә. Һәм анда әле менә хәзер китте шундый конкурслар, авторларны әйтмиләр. Бар менә Болгар радиосының конкурсы, анда инде авторларны билгеләр, чакырып әйтәләр. Инде менә әле быел гына минем ул инде 88нче елларда язылган җыр "Кайтуыңны сагынырмын" дигән җырны яңгартып, Сәйдә Мөхәммәтҗанова беренче урын түгел инде, номинациясе буенча алтын йолдыз алды. Һәм анда авторларга да дипломнар бирделәр инде. Менә ул конкурсны мин иң дөрес конкурс дип саныйм, чөнки анда авторларны читкә тибәрмиләр. Һәм яшьләрнең шулай ничә еллар элек язылган җырны алып җырлаулары да минем өчен инде шатлыклы. Монда бит әле менә 1 ел эчендә туган җыр ул фестивальдә урын алды дигән мәгънә генә түгел. Сезнең күп еллар элек язылган
шигырьләрегез, җырларыгыз, алар бүгенге көндә дә халык арасында, тамашачылар арасында үзләренең кире кайтып җиңгәләр. Җыр сәнгате дигәндә, Наил абый, без инде җыр сәнгате эстраданы кимчелекләрен дә күрсәтеп торабыз инде, аның җитешсезлекләре дә бар, тәнкыйть итеп тә торабыз. Әмма аңа карамастан, начар сыйфатлы дип әйтик әле, шиле-пешле җырлар сәхнәгә чыгып тора. Димәк, бер карасаң тәнкыйтьнең нәтиҗәсе дә юк кебек. Әйтәләр бит әле, эт өреп тора, караван барып тора дип. Шуның кебек, менә бәлки инде бу менә такмак җырлар, сыйфатсыз җырларның вакыт иләгеннән төшеп калганын көтеп ятаргамы безгә, нишләргә? Таләп кимеде. Таләп булмагач, сыйфат кимеде һәм сан артты. Җырларның бит саны илкәгә караганда бермә-бер артты. Бу җырчыларга да кагыла, җырчылар да шулай. Таләп булмагач. Таләп булганда безнең берничә генә җырчылар иде һәм менә дигән җырлар бар иде. Бу конкурсларның бер теге кимчелекле ягы дип әйтәсегез килә инде, сон артыннан куып иштәлек аксый. Мин ул турыда шигырьдә дә язган идем. Китап язып ярышалар күпләр. Сезнең ничә, минем 100 икән. Бу тормышта кайчак бер китапта дәртмәнд булыр өчен бик җиткән дип. Чөнки дәртмәнднең үз гомерендә чыккан бер китабы бар. Ул дәртмәнд. Тукайдан соң икенче шагыйрь. Сыйфат булырга тиеш, бәһаләнергә тиеш. Китап саны түгел. Теге тонналап түгел, томлап түгел. Менә безнең бит тапшырылмаган хатларны хәтерлибез, ак чәчәкләрне хәтерлибез. Калган томнарны кем анда бик сирәк хәтерлиләр да. Сибат Хәкимнең әйткән сүзе бар миңа. Җидегән чишмә романынан җидегән чишмә җыры гына утырып калды дип. Менә сыйфат турында сөйли бит инде, әсәр турында сөйли. Шул турыда Сибат абый миңа ирештиреп калдырган кеше. Чөнки роман булырга мөмкин, монда бит менә шундый. Менә безнең милләт өчен җырның, җыр сәнгатенең әһәмияте нәрсәдә дип уйлыйсыз монда? Беләсезме, менә кичкенә генә шигырь ясап аласы килә. Бу сорауга җавап бирер алдыннан. Мин бит мәктәп чорында язган кеше. Аннан соң мин төзүчеләр институтына кирип, төзүче инженер булып эшли башладым. Да минем сәламәтлек китте. Аннан мин теге үземнең шигырьләрне укыйм, шигырьләрдән китмәдем. Язгалыйдырым да, үзем өчен генә, күңел өчен генә инде. Бер вакытны китап кибетләренә дә керәдерим, китаплар сатып аладырым инде мин татар шигырьләрен, шулай язучыларның. Бу мондагы кирдем, китап кибетенә кирдем. Карыйм, анда шигырь китаплары өелеп тора, Тукайның да инде, Хәсән Туфанныкы да инде, Сибгат абыйларның да, шулай безнең данлыклы шагыйрьләребезнең китап киштәләрендә өелеп тора. Минем инде, беләсезме, халык шигырь укымый халык шигырь. Аны укый сирәк кешеләр генә. Аны әзерлекле кешеләр генә укыйлар. Бу минем өчен кирәкмәгән эш шикеллерәк менә. Кирәкмәгән эшне эшлисе килми. Минем уже шигърияткә кайту турында уйлый башладым мин. Шушы төзүче инженер булып эшләп туйганнан соң. Менә шуңа күрә монда кирип, шулай дип, шунда миңа бер үземә күңелгә бер ни килде. Фикер килде. Мәйтәм, халык җыр ярата бит. Безнең татар халкы җыр ярата. Җыр язарга кирәк. Җыр текстлары, шигырьләр язарга кирәк дигән махсус үземә ни алдым инде. Йөкләм алдым дип әйтергә була инде. Менә шуннан килеп чыкты минем җырларның тууы да инде. Ә мин язаламмы, язалмыйммы, аны әле бер кеше дә белми. Менә шундый язу теләге шунда уянды минем. Һәм ни өчен уянды ул? Чөнки безнең татар халкы менә ул аның тискәре сыйфатлары хайран, әйтмим инде. Ләкин аның иң уңай сыйфаты менә шушы җырга мөкиббән китүе. Менә тел бетә, җыры каланың, моңы кала. Ул телен белми. Ләкин теге чит илдә яшәгәннәр, бигрәк тә инде чит төбәкләрдә яшәгәннәр, алар инде
көйләп йөриләр шул көйләрне белмәсәләр дә, теге телне белмәсәләр дә. Шуңа бездә ул каннан килә ул безнең шул җырның ярату халыкка. Аңлыйсызмы? Һәм мин аны саныйм, менә шулай таралып яшәгән безнең татарның берләштерүче бер сементы дип саныйм мин ул җырны. Һәм уларны берләштереп тора да, уларны бер дәүләт итеп тора. Менә җырның әһәмияте шунда безнең милләт өчен. Җыр дигәннән сезнең бит җыр шигырьләрегез, җыр текстлары дип әйтик инде, алар бит лирика гына түгел, Наил абый. Менә уйлавымча, аларда тирән фәлсәфә, мәгънә ята. Алар теге такмаза гына түгел, такмак кына түгел. Бәлки менә сезнең шигырьләрнең, җырларның озын гомерле булуы, буыннан буынга күчеп баруы, бәлки менә шушы аларның фәлсәфи мәгънә салуындадыр. Шулай түгелме? Алар бит җырдан башка да сезнең шигырьләрегез яши ала дип әйтәсем килә. Шигырь буларак. Менә шунга ялгап тагын Сибгат абыйның сүзләрен китерәсе килә. Сибгат абый әйтеп калдырды. Әгәр дә җыр тексты, җыр шигыре мөстәкыйль рәвештә шигырь булып яши ала икән, бу җыр инде чын җыр дип әйтәләр ул. Чөнки күп җырларда музыкасын алсаң, шигырь юк, шигырь юкка чыга. Ә менә инде шушы шундый туган җыр, ул мәгънәле җыр, ул озын гомерле була. Аңлыйсызмы? Ул инде гасырлар буенча бара, ул инде гасырлар буенча дип әйтмим инде. Еллар буенча бара ул җыр исән һәм халык аны үзенеке итеп теге мәгънәви яктан кабул итә. Мәгънәви яктан, аңлыйсызмы? Сез булай дип әйткәндә, соң миңа туган тел җыры искә төште. Мәсәлән, Тукай тарафыннан язылган, аның бит инде шигырь итеп язылган. Без аны шигырь итеп тә иркенләп сөйлибез, рәхәтләнеп, инде татарның гимны буларак шулай җырлыйбыз, шулай бит. Туган телне. Ягъни ул аның менә ул шигырь буларак та яши ала. Һәм җыр буларак та яши. Менә шул ике жанрда да яши ул. Ә менә мәсәлән, мин сезгә теге үзегез әйттегез инде, күп җырларны алып карасагыз минем, алар шигырь буларак та шигырь яши алалар. Җырның нигезендә шигырьят ятарга тиеш. Бераз сезнең биографияга күз салыйк та, телевидение эшләгән елларны искә алыйк. Инде шушы студияда, шушы тапшыруда утырганда аны искә алмый мөмкин түгел. Сез заманында Татарстан вакытта телевидениесендә халык иҗаты редакциясын җитәкләп, үзегезнең авторлык тапшыруыгызны алып барган идегез. Ул да булса авылым чишмәләре, шулай бит. Менә авылым чишмәләре дигәндә, бүгенге чынбарлыкка кайтсак, чишмәләр чыннан да алар күпмедер дәрәҗәдә сайыга да кибәлә. Ә менә авыл үзе бүген, аның теле, аның мәгарифе, мәдәнияте шул чишмәләр кебек сайыгуга бармыймы, Наил абый? Менә шул яңадан шул мөхиткә кайтып калабыз инде. Мөхит үзгәртә, менә фәлсәфә әйттем бит инде, законнарны. Мөхит үзгәртә. Авыл үзгәрә, тормыш үзгәрә. Элекеге авыл инде элекеге авыл булып кала. Бик кызганыч. Менә без үскәндә клубларда яшьләр җыйналып нинди уеннар уйныйлар иде. Теге наза, мин хәтерлим әле. Су буйларында җәй көннәрне яшьләр җыйналып уеннар уйныйлар иде. Түгәрәк уеннар. Түгәрәк уеннар уйныйлар. Әле кызларның бутларына кычыткан белән дә чуап йөридер ул вакытта. Бары бит шундый күренешләр. Күңелле иде бит. Авыл шаулап гөрләп торадыр иде. Урамнарда гармуннар сыздырып узалар, урам капка төпләрендә менә безнең күрше Рамазан абый чыгып гел гармун уйнап утырадыр иде. Үзенә күрә бер ниндидер тынычландыру, бәйрәм, менә шундый бер мөхит шундый бар иде. Шул мөхит хәзер югалды. Ни өчен югалды? Чөнки авылга шәһәр керде. Шәһәр керде дип нәрсә әйтәм? Суы бар. Утын кисәсе юк, утын ягасы юк, юлы бар, туалет янында гына.
Менә Бер яктан әйбәт бит инде, Наил абый. Интернет, Әйе. менә бер яктан әйбәт, икенче яктан уже тормыш ниндидер теге тарлыкка күчте. Ул үзенең теге аралашу кимеде. Ул авылда гына түгел, шәһәрдә дә кимеде. Менә шу аралашу кимү, менә шушы гореф гадәтләргә дә йогынты ясый дип беләм мин. Шурашулар азайды. Менә хәзер әйтәсе килә. Элек бит менә сабан туйлар гына булмаган, җыеннар да булган җәй көне. Халык җыеннарга җыйналган, шурашып яшәгән, аралашып яшәгән, авылак өйләр, менә барысы теге халыкны телне саклау юнәлешендә барган инде. Менә мондый мөхиттә телне саклау ай авыр инде, ай авыр. Аралашу булмаган да тел уже теге консервация итеп өйдә генә кала инде. Менә тел дигәннән сез иң авырткан проблемага тукталдыгыз. Без инде бүгенге көндә милләт язмышы, милләтнең киләчәге турында күп сөйләшәбез, күп уйланабыз. Аеруча менә бу халык санын исәпкә алганнан соң, соңгысында безнең татар халкының санында ярты миллионнан артыкка кимеде, киметтеләр дип әйтсәк тә була. Менә шушындый шартларда сез ничек күз алыйсыз? Нәрсә эшләргә дигән сорау туа хәзер татар халкы алдында, чын мәгънәсендә анализ бара бүгенге көндә. Милләтне саклауның, милләтне үстерүнең сездә нинди булса берәр төрле рецепты бармы, юкмы? Бар микән аның рецепты? Ягъни. Мин дә аны рецептын әйтә алмам. Чөнки ул юк. Тырышырга кирәк. Чөнки менә бүгенге мөхит булай, ничә еллардан соң икенче төрле мөхит килергә мөмкин. Менә шул икенче төрле мөхиткә кадәр без телне саклап, яшәп узарга тиеш. Дип саныйм мин, һәм бу телне саклауда беренче планда телне саклау. Чөнки телсез милләт була алмый. Менә сез милләтне саклауда, менә һәр кеше үз өлешен кертергә тиеш. Менә көтеп утырырга тиеш түгел, аны дәүләт җитәкчеләре шулай эшләп бирерләр әле дип, мәктәп эшләп бирерләр әле дип көтеп утырырга тиеш түгел. Менә кырмыскаларны сез күрәсез бит инде. Һәрбер кырмыска менә хәрәкәттә менә мондый йортлар төзеп куяйма. Кырмыска белән син йортын чагыштырып кара. Менә һәрбер кырмыска хәрәкәттә булса, һәр кеше хәрәкәттә булса, шул юнәлештә эшләсә, уйласа, ул вакытта әле без сакланачакбыз. Менә шундый җавап бирәдер инде. Аннан соң икенче тагын бар минем уем, фикерем бар. Менә ул яңа фикер түгел инде. Элек бистә булып яшәгәннәр татар халкы, авылларда яшәгәннәр. Менә ул укмашып яшәү. Ул хайваннарда да бар, өйрләр, Чөнки йөрне җимерү авыр, катлаулы. Менә теге чит илдә, Америкада ишетеп яшим. Анда урыслар бер урамда яшиләр, кытайлар бер урамда яшиләр, Анда читләр кирмиләр. Бу йөр дип әйтергә була инде. Син аны менә ул анда бит саклый үзенең гореф гадәтендә, аш-суында, телендә һәм башкаларында, киемендә. Менә шушы укмашу принцибын безгә югалтмаска кирәк. Әгәр дә безне шулай тараталар икән, мәсәлән, бу шәһәрдә данышлар була, үзенә күрә менә татар бистәсе безнең бар. Аны кычкырып түгел инде, менә шул аңлы рәвештә аны эшләргә кирәк дип саныйм. Укмашырга кирәк, укмашып яшәргә кирәк. Менә мәктәпләргә дә кагыла ул. Менә татар телле балаларга бит рәхәтләнеп бирәләр элек, хәтерләсәгез. Чөнки шул мөхиттә аларны тәрбияләүчеләр киләдер. Һәм шуны дәвам итәргә кирәк. Һәм безнең тел үзенә күрә менә шу аралашып бергә яшәүдән дә күңелле нәрсә юк. Үз туган телендә сөйләшеп. Наил абый, менә бу милләт турында шундый төпле акыллы фикерләрне ишеткәннән соң, минем сезнең тарафтан язылган "Халкым минем" дигән шигырыгыз искә төште. Ул менә бүгенге көндә нәкъ менә безнең яшәешебезне һәм безнең ниндидер кыйблабызны билгели торган бер шигырь кебек. Мөмкин булса менә шуны укып китсәгез иде. Ул "Халкым" шигыре 13-нче елда язылды. Аның язылганына инде почти 10 ел булган. 10 ел. Менә инде ул хәзер моннан 3 ел элек җыр булып чыкты. Һәм аны безнең дәүләт
ансамбле, җыр һәм бию ансамбле, дәүләт ансамбле үзенең программасына, репертуарына кертте һәм аны халык бик җылы кабул итә, басып алкышлый инде. Менә ул үзенә күрә бер уңыш шулай ук. Улай ул шигырь буларак язылган иде, мин аны җыр итеп язмаган идем. Менә ул кайчан туды, беләсезме? Аның шул туу моменты бар иде аның. Таяну ноктасы бар. Шигырь гомумән туарга тиеш ул. Ул язылып томнар гына языла. Шигырь томнап язылмый ул. Ул туганда гына үтемле була дип уйлыйм инде. Ну, аны инде үзең мактап утырып булмый. Минем шигырем үтемле дип ничек кабул итәләр. Менә туу моментын Таяну ноктасын әйтим әле. Мин Ижминводада санаторийсында идем. Концерт булды кич белән. И концертта шул хәтле матур теге яшьләр чыгалар, бийләр, җырлыйлар, хор шундый. Берсеннән-берсе матур, озын буйлы шибәр җегетләр, кызлар сокланып, менә шул сокланудан килеп чыкты аның сразу. Нинди гүзәл, матур минем халкым, сәхнәләргә килеп чыга балкып. Һай кызлары, сулулардан сулу, эх, егетләр, бәхет татар булу, эх, туганнар, бәхет татар булу. Нинди гүзәл, матур минем халкым, күз карашы күңелемә якын. Талантка бай һәрбер кызы улы, җырларында сандугачлар моңгы. Нинди гүзәл, матур минем халкым, гырыф гадәт юлалары алтын. Бәйрәмнәре нинди улы аның, сабан туе әйләнә җир шарын. Нинди гүзәл, матур минем халкым, кызлар кояш, егетләре ялкын. Дәүләт тоткан хәтер бар канында, исеме зур, изле җир шарында. Нинди гүзәл, нинди матур халкым, яшәр мәңге җир йөзендә балкып. Рәхмәт, Наил абый, менә шундый югары нотада без бүген тапшыруны инде төгәллибез. Бердән-бер теләгем, сәламәтлек телим сезгә һәм иҗат шишмәгез бер кайчанда саекмасын. Халкыбызны матур җырларыгыз, шигырьләрегез белән сөендереп яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз.